безнең газетабыз ул җәмгыятьнең тоткасы һәм анда әлбәттә һәрбер өлкәгә кагылышлы җаваплы кешеләре бар. Менә безнең бүгенге көндә таныштырып киттегез җаваплы сәркәтибез безнең укулыбыз Таңсылу Илшатовна, шулай ук безнең күп еллар хезмәт итә торган Лиза Рустамовна, Нурлы Лиза Рустамовна, атказанган журналист безнең. Ул бик күп китаплар авторы, бүгенге көндә безнең тарихыбызны, музеебызны барлаған кеше һәм инде үзебезнең дә менә күптән түгел китап чыккан иде, без беләсездер инде, Маяк редакциясенең 90 елдан артык тарихы бар һәм инде без әлеге көнгә менә шушындый китап иҗат иткән идек, менә аның төп эшен башкаручы Лиза Рустамовна. Һәм инде безнең шулай ук бик күп әдәби китаплар, шигырьләр һәм хикәяләр авторы Реда Сарваровна, ул безнең язучылар берлеге әгъзасы да, республикадагы барлык язучылар белән очрашулар нәкъ аның җитәкчелегендә үтә. Һәм инде аның бик кызык язмалары һәрвакыт сезне сөендерәдер, укучылар. Безнең инде менә шушы составта без газетабыз белән эшлибез. Инде газета шулай ук электрон ресурслардан да гыйбарәт. Бүгенге көндә безнең ике төрле, ике направлениене алып бара торган, ике өлкәне алып бара торган хезмәткәрләребез бар. Берсе аның сайт буенча Гүзәл Тагировна, һәм инде шулай ук менә яңа гына бер өлкә башланды, социаль челтәрләр белән эшчәнлек. Аның хезмәтен башкара безнең Раиля Дамиловна. Раиля Дамиловнаны сез таныштырдыгыз, Раиля Дамиловна. Әлбәттә, катлаулычан, укучылар катлаулычан, менә шушы чорда без газетабызга хөрмәтне һәм игътибарны һәрвакыт җигелдерергә тиеш. Мәктәп тормышы дип аталган инде ул күңелле тәнәфес дигән рубрикалар булган инде безнең вакытта. Һәм инде безнең 95 елда чыгып килә шушындый спектр газетасы чыга мәктәп балалары һәм эшләүче яшьләр өчен. Аны инде беренче мөхәррире Нәсимә Камалиева иде безнең Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре журналистыбыз. Аннан соң инде ул дилбегәне миңа тапшырды һәм тагын 5 ел дәвамында егетләр, кызлар белән мәктәптә укучылар белән без шушы спектр газетасын чыгардык. Шунда үзләр шушы маякта эшләп, шунда оештырганнар шушы әдәби берләшмәне. Һәм инде ул ел сайын дәверләр узу белән, яңа көчләр белән тулылана. Менә мин белгәнемчә, сезнең арада да шигырь язучы балалар бар. Шулай бит, сез инде менә төрле бәйрәмнәр уңаеннан да шигырьләр язасыздыр. Аларның бик уңышлыларын безнең Маяк газетасына китерә аласыз. Без аларны инде хәзер сезнең фотографиялар белән матур иттереп бирәбез. Шуңа күрә менә олы язучыларның да иҗат юлы менә шушы безнең Маяк газетасыннан башланган. Бүгенге заманда инде журналист ул иң беренче оператив булырга тиеш. Хәзер бит инде без газетада гына эшләмибез, без мероприятиедән кайту белән яки инде чараларда утырганда ук аны сайтка язып җибәрәсең, шунда ук аны кызлар социаль ширкәтләргә тараталар. Гомумән шундый замана белән бергә атлый торган һөнәр иясе. Мультимедийный журналистика бар. Шулай ук фотожурналистика бар. Аның төрле тармаклары бар. Ул каләм китебрәтү генә түгел, кемдер мәсәлән фотографиялар төшереп, шуны да күңеленең яки районның яки бренди вакыйганы аңлата белә. Фотожурналистика, мультимедийный видеолардан төзеп, әллә нәрсәләрне сез бит яшьләр TikTok белән, Instagramнар ниләр белән утырасыз, үзегез дә күрәсез. Шушы интернет чаралары кергәннән соң безнең газета журналларының укучылар, китапларның укучылар саны кимеде. Ә менә хәзер бүгенге көндә без күрәбез үзебездә артуны. Һәм менә мәктәп балалар арасында да бар. Хәзер китап кулга, китап тотып укыйсы килә, улы кешенең дә.